Исәнмесез турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Бүгін Татарстан депутатлары құралны 21 яшьтән сатып алу турында канун проектын хуплады. Президентның сұраулары қалды. Почему мы не говорим о обороте боеприпасов? Вот зачем ему картечь и пули, если у него нет лицензии на крупного зверя или что-то такое? Дәүләт сайтының чираттагы сессиясын Ферюзә Мәҗитова күзәтте. Россияда коронавирус белән авыручылар саны арта. Кагыйдәләрдә сүзләр титәргә кирәк. Бездә дә шулай булыр кызганычка каршы. Татарстанда санитар-эпидемиологик вазгыять ничек? Тулырак Шулпан Касымова. Казанның Гаврилов урамында урнашкан миграция хезмәтендә янәдән чиратлар. Хотела продлить прописку. Ул нәрсәгә бәйле? Барысы хакында Руслан Кысыдинов. СССРның яшерен татары, оның һөнәри эшчәнлеге турында якыннары да белмәгән. Китап минем өчен как бы итог минем тормышыма. Татарстан горурлыгы сериясендә нәшер ителгән китапта Илдус Масюков турында тагын ниләр бар? Гөлназ Гыйниятова сөйләр. Мылтыкны 21 яшьтән сатып алырга утлы корал әйләнеше өлкәсендә хокукый актларны камилләштерергә, интернетта кытка таратучы мәгълүматны чикләргә, наркотик һәм психотроп матдәләр әйләнешен контрольдә тотарга, сукбай этләр артмасын өчен һәрберсен теркәргә. Бүген Татарстан Дәүләт Советының бүгенге сессиясендә депутатлар федераль үзәккә 7 канун тәкъдимен хуплады. Михаил Мишустин белән Вячеслав Володинга 3 мөрәҗәгать юлладылар. Бүгін Дәүләт Советы фойесында тарихи күргәзмә ачылды. Ул Татарстанда беренче президент Минтимер Шәймиев сайлануга 30 ел тулуга багышланган. Һәр сүрәттә республика тарихыннан мизгелләр. Аларны Рөстәм Миңнеханов, Минтимер Шәймиев, Фәрит Мөхәммәтшин бергәләп искә төшерде. 1991 елның 12 июне Минтимер Шәймиев президент вәкаләтләренә керешкән көн. Күпчелек тавыш белән сайлана. Шуннан бирле Татарстанда иң югары дәүләт вазифасы югары совет рәисеннән президентка күчә. Бүгенге сәясәтнең көн тәртибен карарга керешкәнче депутатлар Минтимер Шәймиевны 30 ел элек Татарстанның беренче президенты булып сайлануы белән котлады. Минтимер Шарипович внес огромный, я бы сказал, беспрецедентный вклад в формирование новой государственности республики и страны в целом. Деятельность Шаймиева на посту президента во многом заложила фундамент уникальной модели Татарстана, отличающейся эффективным взаимодействием с федеральным центром, реализацией продуманной экономической стратегии, ситуации социальной и межэтнической стабильности. Киләчәктә дә изге эшләрегездә зур уңышлар, исәнлек, саулык, озын гомер телибез. Давайте поприветствуем. Аннары көн кадагындагы мәсьәләләргә күчтеләр. Алар Казанда бер ай элек булган фаҗигадан соң кануннарга үзгәрешләр кертүгә кагыла. Безнең депутатлар федераль законнарга төзәтмәләр әзерләгән. Аның берсе утлы корал турында. Хәзер аны 18 яшьтән сатып алып була. Халык вәкилләре 21 яшьтән генә рөхсәт бирергә тәкъдим итте. Корал сатып алу яшен арттыру буенча безнең депутатлар Думага 2нче тапкыр мөрәҗәгать итә. 2018 елда Крым Керчендәге фаҗигадан соң шушындый бер омтылыш ясаган иделәр. Какую общественную опасность может представлять оружие? Казанда һәм Керчтәге фаҗигале хәлләр коралның тиешле кулларда булмавы җәмгыять өчен никадәр куркыныч икәнен күрсәтте. Ике очракта да атучыга 21 яшь тулмаган була. Кызганыч бу хәлләр җәмгыятьтә зур шау-шу уятты. Яшүсмерләр арасында үзләрен агрессив тотучылар арта бара. Бу канун проекты утлы коралны законсыз куллануны чикләүгә юнәлдерелгән. Рөстәм Миңнеханов сүзгә кушыла. Ул утлы корал куллануны тәртипкә салу белән бер рәттән ядрә сатуга да игътибар итәргә кирәк ди. Молодой человек, которому было там 19 лет, вполне законно получил оружие. Да? Пошел, купил, значит, боеприпасы. А почему мы не говорим о обороте боеприпасов? Зачем ему картечь и пули, если у него нет лицензии на крупного зверя или что-то такое? Какой-то регламент должен быть и по боеприпасам. Бу законның тагын бер шарты. Автомат сатып алырга теләүченең 5 ел мылтыкка рөхсәте булырга тиеш. Коралны тиешенчә сакламаучыларга штраф арта. Хәзер ул 500 сумнан 5000гә кадәр. Ә яңа канунда 5000 булачак. Тагын бер тәкъдим. Әгәр корал иясе исерек килеш тотылып медицина тикшерү узудан баш тартса, коралдан да колак кага дигән сүз. Таким образом, граждане, виновные
В совершении указанных действий Шулай итеп үзләрен җавапсыз тотучылар, тәртипне үтәмәүчеләр, тирә-юньгә куркыныч тудыручылар булып саналачак. Алар корал ияләре исемлегеннән сызып ташланачак. Корал алучыга медицина тикшерүе үтү тәртибен дә үзгәртергә тәкъдим итәләр. Хәзер кеше психик неврология буенча исәптә тору-тормауны гына тикшерәләр. Бу гына җитми диләр. Алар полициягә эшкә урнашкандагы кебек махсус тест узарга тиеш. Әгәр тест шикле булса, аңа корал сату-сатмауны комиссия хәл итәчәк. Шулай ук корал кулланырга өйрәтә торган курсларда дәресләрне арттырырга тәкъдим итәләр. Но там обучения как такового на самом деле нет. Шуңа күрә безгә дәүләтнеке булмаган белем бирү үзәкләрендә корал кулланырга өйрәтү курсларын көчәйтергә дип язарга кирәк. Бу өстәмә чыгымнар финанслар бүленү сорап депутатлар Михаил Мишустинга мөрәҗәгать юллый. Аның текстына да төзәтмә кирәк ди Минтимер Шәймиев. Слова «под личный контроль» — это излишне. Коль идет его адрес, все вопросы, они важны. Тимир Шарипович, можно согласиться и с вашей постановкой. Раз персонально к нему идет обращение, можем подредактировать. Хорошо. Бүгенге утырышта депутатлар интернетта деструктив мәгълүмат таратуга шик кую турында да канун проектын карады. Но речь идет в первую очередь об недостоверной информации в социальных сетях и анонимной информации, которая героизирует всякие поступки, оправдывает их и так далее, и так далее. Чем быстрее снять эту информацию, не возбуждая общество в целом, думаю, это будет правильный подход. Остальная информация, она в судебном порядке должна рассматриваться. Каралган кануннарына Дәүләт Думасы депутатларына аңлатуны Илдар Гыйлметдиновка йөкләделәр. Мөмкин булган кадәр анда әйтелгән, кирәкле булган һәм файдалы булган тәкъдимнәрне тормышка ашырга тырышачакбыз. Татарстан дәүләт сайты федераль үзәккә 7 канун тәкъдиме белән чыкты һәм 3 мөрәҗәгать әзерләде. Аның берсе Дәүләт Думасы рәисе Вячеслав Володинга, калганнары ил премьер-министры Михаил Мишустинга юллана. Бу бер ай элек Казанда булган фаҗига сәбәпле законнарны камилләштерү өчен эшләнә. Татарстан тәкъдимнәре кабул ителерме? Хәзер аны Дәүләт Думасы депутатлары хәл итәчәк. Фәйрүзә Мәҗитова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Дәүләт Советы утырышында Татарстан президентының республикадагы мәдәният, сәламәтлек саклау, мәгариф, социаль өлкәдәге оешмаларның хезмәт күрсәтү шартларын бәяләүгә карата хисабы тәкъдим ителде. Документ белән депутатларны вице-премьер Ләйлә Фазлыева таныштырды. Бер ел дәвамында 252 оешманың мәгълүматны ни дәрәҗәдә ачык итеп бирүе, шартларның сыйфатлылыгы, күрсәтелгән хезмәтнең халыкка ошау-ошамавы исәпкә алынган. Сораштыруда 293 мең татарстанлы катнаша. В 2020 году по итогам проведенной 2020 ел нәтиҗәләре буенча мәдәни, социаль белем бирү учреждениеләрендәге шартлар уңай бәяләнә. Әйтик, мәгариф өлкәсенә 92, мәдәнияткә 86, социаль хезмәт күрсәтүгә 95 балл туры килә. Бүгін депутатлар 2020 елда Татарстан бюджеты үтәлеше турындагы законны беренче һәм өченче укылышта кабул иттеләр. 293 миллиард сумга якын керем, 317 миллиард сум тирәсе чыгым. Нәтиҗәдә кытлык 23 миллиард сум тәшкил итә. Хисапны депутатларга финанс министры Радик Айзатуллин тәкъдим итте. Пандемияның чираттагы дулкынны башланмаса, Татарстанда агымдагы ел бюджетын кабул иткәндә куелган бурычлар тулысынча үтәләчәк. Узган ел бюджет өлкәсендәгеләргә хезмәт хакы вакытында түләнгән, моны 100%-ка башкаралар. Бу елның 5 аенда исә бюджет үтәлеше өлкәсендә вәзгыять ничегрәк, керемнәр чыгымнарны каплыймы? Без финанс министры Радик Айзатуллин белән шул хакта әңгәмә кырдык. Радик Рауфович, исәнмесез? Исәнмез. Радик Рауфович, былтыр бюджет пандемия чорында үтәлде, быйланы пандемияның йогынтысында кабул иттек. Шул сәбәпле 2020 ел бюджеты үтәлеше дә үзенчәлекле булды. Башка еллардан нәрсәсе белән аерылып торды ул, кайсы юнәлешләргә игътибар бирергә туры килде? Башка еллардан аермалырак булды инде, киренкерәк булды инде ул. Һәм тулаем алганда төп сәбәпләре белгәнегезчә ул менә коронавирус дибез, инде менә ОПЕК тарафыннан нефт чыгаруны киметү һәм нефт бәяләре, курс доллары кимеме, булар барсы да инде безнең предприятиеләребезнең эшләвен киметте һәм безгә бюджет керемнәре дә шул сәбәпле кимеде инде. Тулаем алганда 43,12 миллиард сумга 19 елга караганда керемнәр әзрак кирде инде 20 елда. Бу инде мен тупланган бюджетта дип әйтәсем килә. Менә табышка саламның итеп безнең инде кертүчеләр бу нефтяниклар, шуңа күрә төп кимүне дә алар бирделәр. Ул рәхмәтебезне әйтәбез, без инде федераль бюджеттан зур булышлык иттеләр. 22,4 миллиард сум тәшкил итте. Ташламалы кредит 2 миллиард сум бирелде. Һәм инде безнең ел барышына калган акчаларыбыз бар иде. Безнең бюджет өлкәсендә эшләүчеләрнең
вакытында һәм тулы күләмдә хезмәт хакын алдылар. Барлык беренче чиратта булган чыгымнар вакытында һәм сыйфатлы үтәлделәр. Һәм инде менә безнең республикабызда бит инде озак еллар президентыбызның программалар эшләп килә. Булары да тулысынча үтәлде. Агымдагы елда бюджет үтәлеше ничек бара? Узган ел икътисадка булган тискәре йогынты быелгы киремнәр күләмендә чагылыш табамы? Киремнәр еллык күләмнең 47% тәшкил итә. Безнең предприятиеләребез һәм физик затларыбыз тотрыклы эшли башладылар. Буларның эшләү нәтиҗәләре булып инде киремнәрнең дә артты. Вакытында без хезмәт хакын биреп барабыз һәм инде барлык чыгымнарны да вакытында үтәп барабыз. Киләчәкне алдан барласак, ел азагына нинди нәтиҗәләр белән килә алырбыз? Әгәр дә ниндидер яңа башка төрле чаралар килеп чыкмаса, минемчә, менә безнең инде расчетлар буенча инде республика бюджеты да һәм җирле бюджетлар да тулы күләмдә һәм сыйфатлы үтәлер дигән теләктә һәм ышанычлы булып калабыз. Радик Рауфович, бик зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Үзегезгә рәхмәт. Сез сау булыгыз. Татарстан Дәүләт Советы йорт хайваннарын мәҗбүри теркәү һәм аларның санын чикләү турында закон проектын хуплады. Документта хуҗасы этен мәҗбүри теркәргә тиеш дип язылган. Бу хайван өчен җаваплылыкны арттыра. Сукбай этнең кемнеке икәнен ачыкларга һәм җавапка тартырга мөмкинлек бирә. Балалар бакчалары тирәсеннән, уен мәйданчыкларыннан аулаган хуҗасыз этләрне бу урынга кире кайтарга ярамаячак. Моннан тыш, депутатлар йортсыз хайваннарны приютларга гына түгел, вакытлыча тоту пунктларына урнаштырырга тәкъдим итте. Россиядә көннән-көн коронавирус белән авыручылар саны арта. Бүген илдә аны 12 мең кеше йоктырган. Бу узган көн белән чагыштырганда 800-гә артык. Әлегә Татарстанда саннар бер тирәдә тора, әмма илдәге вазгыятьне исәпкә алып, кеше күп җыела торган барлык чаралар Роспотребнадзор таләпләре буенча үтәчәк. Әйтик, Сабантуй бәйрәмнәренә битлек киеп килү мәҗбүри. Бу хакта Марина Потяшина хәбәр итте. Кеше күп булганда ара саклавы кыен, шуңа күрә битлексез ярамый. Бу өлкәгә кагылышлы тагын инде яңалыклар бар. Чулпан Касыймова җиткерер. Точно не то, чего нужно бояться. Татарстанның баш санитар табибы Марина Потяшина бүген вакцинаның икенче дозасын ясатты. Беренчесеннән соң үземне яхшы хис иттем ди. На выработку иммунитета нужно 1,5 месяца. Иммунитет барлыкка килсен өчен ай ярым вакыт кирәк. Әҗәй прививка ясатырга уңай чор. Бу авырулар кимегән вакыт. Организмга кояш уңай йогынты ясый. Яшелчә, җиләк-җимешләр өлгерә. Коронавирустан ясалган вакцина грипптан, гриппка каршысы ковидтан сакламый ди белгечләр. Шуңа икесендә вакытында алырга кирәк. Если мы говорим про поствакцинальное осложнение, я повторюсь, мы их не наблюдаем. Әлегә вакцинаның организмга тискәре йогынты ясаган очраклары теркәлгәне булмады. Әгәр кеше хроник авыруларын бар дип прививкадан баш тарта икән, бу сәбәп түгел. Тагын бер кат кабатлыйм. Вакцинаны хроник авыруларның көчәйгән вакытында гына ясатырга ярамый. Татарстанда коллектив иммунитет булдыру өчен халыкның кимендә 60% вакцина ясатырга тиеш. Әлегә бу 23% кына. Әлегә битлекләрне салырга иртәрәк ди белгечләр. Россиянең кайбер зур шәһәрләрендә коронавирус белән авыручылар саны арта. Татарстанда вирус яктыруны арттырмау өчен барлык санитар таләпләрне үтәргә һәм вакцина ясатырга киңәш итәләр. Защищаться кирәк ул авырудан бик каты. Кирәк сарга прививкалар үзенә салмаган, но телимим мәсьәләннән артык яшь. Кагыйдәләрдә сәбәт итәргә кирәк. Автобусларда кияләр әле, шундый куркып гына кисәләр генә инде. Кафеларда кимиләр. Россия көненә багышланган чара һәм Сабантуй бәйрәменә дә битлек киеп килү мәҗбүри диләр Роспотребнадзорда. Вакцина ясатмаган кешеләргә бөтенләй килмәскә киңәш итәләр. Бәйрәм мәйданнарында, керү урыннарында да кул юу, антисептик сыекча белән эшкәртү мөмкинлеге булачак. Мы не рекомендуем на Сабантуй приходить лицам, наверное, не вакцинированным. Без вакцина ясатмаган, антитәнчекләр булмаган кешеләргә Сабантуйга килергә киңәш итмибез. Бигрәк тә 65 яшьтән өлкәннәргә. Прививка кадатмаган кешеләр өчен бу күңел ачу түгел, киресенчә, авыру юктыру урыны гына булачак. Пандемия тәмамланмады ди белгечләр. Республикада 38 кеше Британия штаммы яктырган. Хастаханәләрдә дә авыручылар җитәрлек. Пациентларны көн сайын китерәләр ди Сания Бәдретдинова. Ул температурасы күтәрелеп хастаханәгә килә. Үпкәсе 25%-ка ялкынсынган булып чыга. Депрессия башланды. Куркыныч төшкелек состояние. Шал, монда постоянно авырулар килеп тора. Күз алдында күренеп тора. Бүген республикада 30 кеше ковид яктырган. Әлеге сан тагын да артмасын өчен вакцина ясау буенча барлык шартлар булдырылган. 150 пункт, эш сәүдә үзәге һәм 9 метро станция янында хезмәт күрсәтәләр. Шулай ук күчмә бригадалар эшли. Чулпан Касыймова, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы.
Татарстанда коронавирустан тагын 3 кеше үлгән. Бу 55 яшьлек хатын-кыз, 69 һәм 71 яшьлек ир-атлар. Шул рәвешле республикада ковидтан үлүчеләр саны 514-кә җитте. Бүгін коронавирустан прививка ясату мәсьәләсен республика киңәшмәсендә дә кузгаттылар. Рөстәм Миңнеханов халык арасында аңлату эшләрен алып барырга кирәклеген ассызыклый. На самом деле, хоть ситуация стабильная, но те, которые болеют достаточно больно, не так легкой форме. Кому-то повезло, бессимптомно. Поэтому вопрос вакцинации остался. Бу атнада Казанның миграция хезмәтләрендә озын чиратлар хасил булды. Чит ил кешеләре документларын рәсмиләштерер өчен монда таңнан чират ала, төнләү килүчеләр дә бар. Нәтиҗәдә ыгы-зыгы, теш-тертеш шунда. 15 июньгә кадәр бетерәсе эшләре бар. 4 көннән аларга документларын озайтмыйча гына яшәргә рөхсәт ителгән вакыт тәмамлана. Ул пандемия чорына гына кертелгән иде. Хәзер күпләр рөхсәт алып өлгермәсә кайтарып җибәрерләр дип борчыла. Чиратта тормас өчен нәрсә эшләргә? Руслан Хиснетдинов кызыксынды. Казанның Гаврил форамындагы федераль миграция хезмәте идарәсе 8-дән ачыла, тик халык күпкә иртәрәк җыела башлаган. Чират алырга дип кичә килдек, талон аппараты эшләмәде, чират көттек, әмма ул безгә җитмәде. Өйгә кайтып киттек. Минем патент әзер, әмма мин 1 июльдә килә алмыйм. Шушы мәсьәләне хәл итү өчен монда 3-нче тапкыр ишек шакуым. Продлить прописку. Теркәлү вакытын озайтырга телибез, әмма чират диләр. Үзебезгә кирәк белгечкә эләгәсе иде. Пандемия башлангач, ил президенты Владимир Путин мигрантларның бездә калу вакытын озынайтучы карарга кул куйган иде. Ул 15 июньгә кадәр гамәлдә. Тиздән вакыты чыгачак. Мигрантлар шуңа борчыла. Вакытында документларны ясап өлгермәсәк, штраф салырлар диләр. Основная проблема чит ил гражданнарының күбесе соңгы көннәрне көткән, алдан уйламаганнар. Чират барлыкка килүнең төп сәбәбе әнә шул. Шуңа хәзер миграция хезмәтендә эшләүчеләр чиратны бетерү, документларны тизрәк ясап бирү өчен ял көннәрендә дә халыкны кабул итәчәк. Кайбер хезмәтләрне башка оешмаларда да башкарып була. Чит ил гражданнарына бу хакта мәгълүмат җиткерәләр. Данная государственная услуга предоставляется в любых. Кайбер хезмәтләрне почта бүлекчәләрендә, күп функцияле үзәкләрдә, Казан шәһәренең Чехов урамындагы 8-нче йортта урнашкан миграция мәсьәләләре бүлегендә дә башкарырга мөмкин. Моңа да игътибар итсеннәр иде. Миграция үзәгендә аңлатуларынча рөхсәт кагазын һәр 3 ел сайын озынайталар. Әлеге документ чит ил гражданнарына Россиядә вакытлыча яшәү хукукы бирә. Моның өчен рус телен белергә, ВИЧ белән авырмаска һәм дәүләт пошлинасын түләргә кирәк. Әгәр буларның берсе генә үтәлмәсә дә, яңадан рөхсәтне 1 елдан соң гына алып булачак. Руслан Хиснетдинов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Предприятиеләргә товарларын сату өчен яңа мөмкинлекләр булдырырга кирәк. Бу хәләл продукциясен җитештерүчеләргә дә кагыла. Моның хакында Татарстан президенты Казан компрессор-машта узган киңәшмәдә сөйләде. Ул анда завод эшчәнлеге белән танышты. Казан компрессор-маш хәзер Россия базарына чыгаручы компрессорларның 13%-ын җитештерә. Фәнни үзәк белән берлектә эшләп, оешма яңа технологияләр кертә алган. Республикада җитештерү компанияләренең фәнни мәгариф үзәкләр белән эшләве, цифрлаштыру, патент алу, кадрлар һәм куркынычсызлык мәсьәләләре аерым игътибарга лайык диде Рөстәм Миңнеханов. Аны СССРның яшерен татары дип йөрткәннәр. Һөнәри эшчәнлеге турында хәтта якыннары да белмәгән, уйлап тапкан хезмәте ил өчен алыштыргысыз проектларның берсе. Казанышлары дәүләт иминлеге системасында һәм армиядә әле дә кулланыла. Бүген киң җәмәгатьчелеккә Совет галиме, Россия герое, социалистик хезмәт герое Илдус Мастюков турында китапны тәкъдим иттеләр. Әлеге басма Татарстан горурлыгы сериясендә чыккан китапларның икенчесе. Аның төп герое һәм авторы белән хәбәрчеләребездә очрашып кайтты. Спасибо вам большое за наше спокойствие, безопасность и хорошее настроение. Алкышлар, чәчәк һәм рәхмәт сүзләре барысы да герой өчен. Ватан алдында казанышлары фән һәм ил куркынычсызлыгына керткән өлеше өчен Илдус ага Мастюковны вице-премьер тәбрик итә. Аның исеме бөтен дөньяга билгеле. Илдус Мастюков уйлап тапкан радиолокация танып белү системасы илебезнең иң зур казанышларының берсе. Ул дошманы ерактан ук танып белә алу белән данлыклы. Герой хакында хәзер китаптан да укып була. Люблю, горжусь. Татарстан горурлыгы китабын тәкъдим итүдә хәтта менә шундый чират та хасил булды. Һәркем яшерен татар дип йөртелгән шәхес белән кул биреп күрешергә тели. Бу исемне Илдус әфәнде 34 яшендә алган. Илнең генераль конструкторы дәрәҗәсенә ирешә. Зур галим. Татарстан геройлары иҗтимагый оешмасын булдыручы. Бар тормышы ватанга тугрылык һәм мәхәббәт белән бәйле. Бу китапта язылган минем эшләгән эшем институтта, эшләгән эшем общественной деятельность
Шуңар бер ул китап минем өчен минем как бы итог минем тормышыма. Китапны чыгару идеясе Татарстан президентыныкы. Илдус Масюков зур дәрәҗәләргә ирешүенә карамастан тыйнак булып кала белгән. Каһарманнар турында хезмәтләр язган. Бүген инде үзе китап герое. Я пришел на первое интервью с Ильдусом Айхулом Исламовичем. Мин Илдус Мустюков янына әңгәмәгә дип килгәч, шул инде алдагы китаплар турында план кора башлады. Үзе турында бөтенләй сөйләмәй. Ил институты фән турында горурланып сөйли. Тыйнаклыгына гаҗәпләндем. Жизнь рядом с таким человеком, как Ильдус. Мине китапның кеше үзе исән вакытта дөнья күрүе куандыра. Аның шәхси кичерешләре башкаларның фикерләрен шул вакытка теркәп калу мөһим. Татарстан горурлыгы булган герой турында китап 1000 дәнәдә нәшер ителгән, ул мәктәпләргә, китапханәләргә таратылачак. Гөлназ Гыниятова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа гасыр каналы. 19 июньнән 2 августка кадәр Татарстанның Биләр тарихи археологик музей тыюлыгында Сәләт халыкара яшьләр белем бирү форумы узачак. 18 меңгә якын бала катнашыр дип көтелә. Быел да форумга онлайн кушылырга була. Кунаклар быел Россия төбәкләреннән генә түгел, Бельгия, Германиядән да киләчәк. 6 профильле смена эшләячәк. Анда Татарстан һәм Россиянең алдынгы белгечләре, галимнәре, мәдәният һәм сәнгать хезмәткәрләре мастер-класслар үткәрәчәк. Катнашчыларны Татарстанның барлык районнар һәм шулай Рәсәйнең регионнарыннан көтәбез һәм әлбәттә безнең ватандашлар Чехия, Бельгия, Алман иленнән, Германиядан көтәбез. Бүген Казанның Дәрвишләр бистәсендәге интернат йортта тәрбияләнүчеләргә туплар, гимнастика белән шөгыльләнү өчен келәм, шулай ук моториканы арттыру өчен кирәк булган җиһазлар тапшырдылар. Республиканың тагын 6 психоневрология диспансеры һәм бер балалар интернат йортына да спорт күнекмәләрен башкару өчен инвентарьлар китерелә. Бу бүләк Россиянең махсус олимпиадасы хәрәкәтеннән. Исегезгә төшерәбез, интеллект ягыннан тайпылышлары булган кешеләр өчен ярышлар Казанда оештырыла. Ул киләсе елның гыйнвар аенда узачак. Иртәгә бөтен ил Россия көнен бәйрәм итәчәк. Казанда бу уңайдан бик күп чаралар планлаштырылган. Шәһәр халкын һәм кунакларны 12 мәйданчыкта көтәләр. Төрле акцияләр, флешмоблар, мастер-класслар әзерләнә. Дәүләт бүләкләре тапшыру, милләтләр парады, һәйкәл ачу. Россия көне уңайыннан оештырылган тантаналар кичен Кремль яр буенда зур концерт һәм салют белән тәмамланачак. Бәйрәм афишасы кыскача безнең алдагы материалда. Тантаналар иртәнге 9-да Кремль яр буенда халыклар дуслыгы маршынан башланып китә. Анда яшьләр оешмалары вәкилләре, студентлар катнашыр дип көтелә. Марштан соң Кремль яр буенда этник кием һәм бизәнү әйберләр ярминкәсе ачыла. 11-дә Урицкий паркында «За Родину, за Россию» дип аталган концерт, квест һәм уеннар оештырылачак. Шундый ук чаралар барлык район паркларында да узар дип көтелә. 12 июньдә Россия көненә бәйрәм итү кысаларында Республика президенты Казан Кремлендә дәүләт бүләкләре тапшыруын планлаштырыла. Моннан тыш Рөстәм Нургалевич халыклар дуслыгы парады бөтен Россия акциясендә катнашачак. Ул Кремль яр буенда узачак. Һәм инде бу көннең әһәмиятле вакыйгаларының берсе ул сугышчыларга, интернационалистларга мемориалны тантаналы ачу булачак. Һәйкәл ачу тантанасына килгәч, президент ветераннар белән аралашачак, дәүләт бүләкләре тапшырыр дип көтелә. Соңрак сәгать 3-тә сугышчы интернационалчылар өчен Ленин мәдәният үзәгендә голубые береты һава десанты гаскәрләре ансамбле чыгышы көтелә. Көннең икенче яртысы концертларга бай булачак. 2-дә Казан Кремлендә Созвездие йолдызлык финалчылары концерт күрсәтә. Тамаша Кремль яр буенда дәвам итә. Кичкә 6-да анда Айдар Галимов, Андрей Державин, Максим кебек йолдызлар чыгыш ясаячак. Россия көне бәйрәм салюты белән тәмамланачак. Гүзәл Алимова, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз, Данил Мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Бары тик июнь ахырына кадәр китереп бирү, фатирага кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эшдә проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон 2 167 166. Готовые квартиры в Иннополисе от 3 миллионов 950 тысяч рублей. Заезжай и живи. Мебель и бытовая техника в подарок. Осталось всего 15 квартир. Подробности на сайте jgunicum.ru и по телефону 556 59. Успей купить квартиру в самом инновационном городе России.
Иннополистан фатир алырга телисезме? Хәзер бу мөмкин хәл. Кирдә яши башла форматындагы фатирлар 3 миллион 950 меңнән башлап. Ашыгы чөнки квартирлар 15-тән азрак калган. Белешмәләр өчен телефон 556 59. Торакомплексның сайты jk.unicom.ru. Яндекс погода мәгълүматы буенча Бөгелмә, Баулы, Азнакай һәм башка көнчыгыш районнарда болытлы һәм яңгырлы. Республикабызның кайбер районнарында күкрәп, яшенләп яңгыр явачак. Урыны белән без явы мөмкин. Яшен вакытында көчле җил көтелә, температура бераз төшә, төньяк көнчыгышта 20 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзилә, Менделеевста көндез яңгыр явачак, температура 21 градуска кадәр. Тотрыксыз һава торышының метеобәйле кешеләргә тәэсире көчле, сәламәтлегегезгә игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн сүрелә, явым-төшемнәр арта, җил көнчыгыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн болытлы һәм яңгырлы булачак, 22 градус җылы. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта да яңгыр сибәләп үтәчәк, температура 20 градуска кадәр. Халык сынамышлары буенча күк-күкрәми генә яшенләгәне күренә икән, җәй коры булыр диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Благир 3 дару препараты аллергия билгеләрен бетерергә ярдәм итә. Беренче симптомнар күренә башлауга ук су эчәргә кирәк. Благир тимәләре авызда эри. Благир сиропы балаларга да 1 яшьтән үк аллергиядан котылырга ярдәм итә. Благир 3-нең сихәте тәүлек буена җитә. Яхшы протест читтә торсын. Без буны хәтта некроз стадиясендә дә торгызырга сәләтлебез. Операциясыз бортик бер укол ярдәмендә. Хәзер үк доктор Ос медицина үзәгенә ярты бәясенә кабул итүгә языл. Доктор Ос федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Казанда яңгыр явачак, 23 градуска кадәр җылы, көньяк көнчыгыштан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 73%, җирнең магнит кыры тыныч. Санчекта традицион медицинасының хәзинәсе, энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, органлыкны бетерә. Санчи сәламәтлек һәм озын гомер чыганагы. Формлен даруханәләреннән сорагыз. Бүгенгә менә шулар, сау булыгыз.